Быел инде 10-нчы тапкыр узатырган турнирны оештыручы төбәкнең татар автономиясе каршында эшләүче Ак Толпар шахмат клубы әгъзалары әле бәйге башланырга шактый вакыт алдан килеп, әзерлек эшләрен башлап җибәргән иде инде. Без яшьлектән шахматны уйнарга ярата идек, абыем белән. Вот именно шахмат уйнап, үзеңне хис итәсең шундый победитель дип тә и Бакуйда үзеңә килә. Узган еллардагы сыман турнир быел да Муса Җәлилгә багышланган әдәби музыкаль кичә белән башланып китте. Аны Казан Федераль университетының Каюм Насыйри исемендәге фәнни мәгариф үзәгенең Ульяновскидагы филиалы оештырган. Сәхнә янәшәсендә үк татар милләтен илгә генә түгел, бөтен дөньяга таныткан герой шагыйрьнең бюсты һәм аның легендар Моабит дәфтәре китабының күчерелмәсе куелган. Турнир барышында китап янына килеп аны кулга алып караучылар өзелмәде. Ә сәхнә түреннән исә Җәлил әсәрләре яңгырый. Мәгълүм сәбәпләр аркасында быел катнашучыларның саны узган елларга караганда күпкә азрак. Шулай да шунсы сөенечле шахмат тактасы артында мәктәп укучылары да бар. Безнең балалар уйнаса, безнең будущебез бар дип саныйм. Шахматлар буенча да, безнең милләт буенча да, тел буенча да, культура буенча да. Шынлы районнан килгән Сафинар гаиләсендә барысы да шахматчылар. Гаиләнең хуҗабикәсе Ләйсән шахмат буенча спорт мастерына кандидат. Бүген турнирда уллары Данис катнаша. Ул шахмат белән уже давно занимается. Первый разряд аның чемпион областьта булган инде. Теге елны монда 2нче урын алды. 4 сәгатьтән артык барган ярышка йомгак ясар вакытта җитте. Гомум бәйгедә беренче урынны быел да Мәлик Абдуллаҗанов алды. Кызлар арасында беренчелеккә Дарья Елаева лаек булды. Аларга оештыручыларның дипломнары белән медальләр һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Ә инде турнирда катнашучы һәр кешегә бүләк итеп Муса Җәлилнең рус һәм татар телләрендә басылган шигырь китаплары бирелде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.